Hürmetli tomoshachilar, исәнмесез? Бүген кабат сезнең белән күрешү. Миннән сиңа сәлам тапшыруын башлыйбыз. Студиядә мин Галия Гимаддинова. Бүген тапшыруның беренче өлешендә бары бер генә котлау хаты булыр. Әлеге сәламебез Сызрань шәһәренә ача. Бүген үзенең матур 18 яшьлек туган көнен гүзәл кыз Мансурова Алсу Рөстәмовна каршылый. Аны бу гүзәл бәйрәме белән әти-әнисе һәм абыйсы Азат ихластан котлыйлары килә. Яраткан кызыбыз, сөекле сеңелем, бүген безнең өчен үзенчәлекле көн. Чөнки син бүген зур горурлык белән балиг буласың. Сиңа 18нче мәртәбә матур язлар килә. Яшьлектән дә яхшырак, кадерлерәк нәрсә булырга мөмкин түгел. Чөнки барысы да алда. Максатлар һәм хыялларың бик күп. Ныклы саулык, жан тынычлыгы, бәхетле озын гомер телибез. Матур тормышында төшенкелеккә бирешмичә, безне шулай алга таба да шатландырып яшә. Бүген син бик матур һәм шул ук вакытта әлегә сиңа таныш булмаган яңа дөнья бусагасында торасың. Һәр вакыт бел, синең яныңда ярдәм итәр өчен, тормышыңны бизәр өчен без якыннарың бар. Син бит балабыз иң яхшысы. Матур яшә генә. Мәшәкатьләр сине читләп үтсен. Шатлык, сөенечләр сине ташламасын. Кайгы борчу капка капмасын. Сиңа нык сәламәтлек һәм әлбәттә алда сине бик җитди эш, имтиханнар бирү көтә. Без аларны барысында тик уңышлы итеп кенә бирергә телибез. Бел кояшыбыз, син безнең олы шатлык һәм горурлык. Кызыбызга 18 яшь, ышанып җитеп булмый. Иртәдән инде уянып, күңел сөенеп туймый. Үсеп җитте, балик булды яраткан Алсуыбыз. Шуннандыр шатлыкка тулы бүген тирә-юнебез. Газизыбыз, иң мөһиме саулыгың ташламасын. Яннарыңда бер кайчан да дошманнар очрамасын. Кирәк чакта сиңа ярдәм кулын сузарбыз балам. Туган көнең белән котлап, кочаклап, үбеп калам. Кадерле Алсу, без белгәнебезчә сез безнең тапшыруны яратып карыйсыз һәм аның һәр чыгышын көтеп аласыз. Бу безнең өчен бик шатлыклы. Рөхсәт ит безгә дә әти-әниең һәм абыеңның теләкләренә кушылып, сине матур туган көнең белән котларга. Аллаһ Тәгаләнең фәрештәләре сине гел саклап йөртсеннәр. Бәхетле бул, Алсукай. Матур җырны шулай ук син яраткан башкаручы Гүзәл Уразова синең өчен җырлый. Рәхәтләнеп тыңла әле. Şatlığımız bulup, balam tezrep üsüp jit. Can
Sağ selamet bulub sen Xudoyim ömür bilsin. Jon jilini to'yib yashay, sezim yurakdagi bashim. Suyu san'at bog'chasidan Xudoy bergan jibashim. Jon jilini to'yib yashay, sezim yurakdagi bashim. Suyu san'at bog'chasidan Xudoy bergan jibashim. Suyu san'at bog'chasidan Xudoy bergan jibashim. Бүгенгегә тәмам дуслар, сау буллашып, имин көннәр телим һәм киләсе очрашуларга кадәр дим.